Сәләмәтсез дуслар, минем исемем Җәннәт. Без бүген милли брелок ясыйбыз. Безнең бүген кунакта Наилә апа. Исәннәрмесез? Мин Резида Аглиулова, сезнең Татарстан дизайнерыгызның әнисе булам. Наилә апа, безгә милли брелок ясар өчен нәрсәләр кирәк була? Ей балакай, мин деген алып килдем үзеңә моны калыплар, шаблоннар үзеңә, агачтан ясаган шаблоннар, моны төрле-төрле үзеңә алып килдем. Бүген без синең белән ала теләсә әзерләрбез брелок, моны калыбыбыз бар икәү бергә. Бу бизәкләр шундый төрлемени? Да, балакаем, алар татар милләт бизәкләре, алар төрле балам. Әйе. Аларның геометрический формалары, анары зооморфный формалары, кызым, анары садово-растительный, инде ул инде чәчкәләр формалары. Тагын нәрсәләр кирәк? Тагыннарга бәбекәм кирәк моны төрле тоткычлар. Менә шул хәзер нигә электертеп куябыз, менә тоткыч менә шундый тоткыч белән. Әгәр анда тоткычың булмаса, тасмалар белән менә шулай электертеп була, төрле тасма белән. Сиңа нинди ошый? Аны электертәбез сәйләнгә, менә сәйләннәр белән электертеп куеп буламы матур гына. Шулай менә шулай электертәбез дә тоткычны, тасмаларны электертеп куябыз, балам. Бу буяулар белән нәрсә буйыйбыз? Бу буяулар белән, кызым, хәер, менә шул шаблоннарыбызны ала теләсә буяу белән, менә хәер пумаланы алабыз да синең белән. Матур гына хәзер буйыйбыз. Әкерт кенә давай, кызым, ачкала үзләрендә. Пумала белән буярга тотын. Матур, кызым, давай, бик матур үзеңнеке. Әзерлисен. Бар, балам, бар, менә су үзеңә. Менә шуна куябыз, кызым. Күп только алма, кызым. То куе була ул. Сиңа куе кирәкме? Әйбәт булыр өчен шулай менә матур гына кырыйларына китереп буя. Бигрәк әйбәт буйсын, кызым, бигрәк әйбәт. Булды, мин буя битердем. Әфәрин, Җәннәт бәбекәем. Хәзер без синең белән 15 минутка калдырып торабыз, ул кибергә тиеш безнең буяуларыбыз. Без шул арада синең белән тасмалар белән хәзер әзерләнәбез. Давай хәзер әкерт кенә әзерлә, кирт анда. Ярар. Так, башта бер сикенә, тукта бәбекәем. Менә шулай иттереп, менә шулай, тукта бабам. Менә шулай иттереп бер сикнелерсең дә, ул яхшырак, әйбәтрәк керә. Давай әле. Мин ясап битердем. Бәбекәем, бу әйбәт бик булды. Молодец, әфәрин, балакаем. Бу безгә әз булыр, наверное. Тагы бер тасманы ясап әзерләп карыйк әле. Давай, нинди аласың? Кызым. Бик әйбәт. Давай, мин сиңа ничек күрсәттем? Вот. Әфәрин. Миңа ошый. Балакаем, әле без әзерләдек тә бит әле. Әле әзерләп бетерелмәдек әле. Без синең белән әле тыерләрне эшләргә тиеш, әзерләргә тиеш. Син тыерны бәли беләсеңме? Давай, син кызылны бәлә, мин җәңгәрне бәлим. Бер син менә шулайрак, кырыйгарак әзерләргә, синең дә булай әйбәт. Тагы бер кат можно. Менә шулай менә ясыйга әле, әзерлегә әле. Менә шулай була. Әгәр инде бигрәк кенә нирәк булса, без синең белән качы белән кисеп алалабыз да. Тагы да матур була. Карагыз, безнең бизәк тә кипкән. Әйбәт, кипкән балам. Хәер тасманы да менә кигезәбез. Тасманы кигезер өчен без аны бер сикенә суга. Мана абысны, кызым, давай әле. Әзерләп кара әле. Шулай бер сикенә үзен еләп, без синең белән хармония. Biz de iki gezeriz annenin.
Міне шулай әйбет кенә безнең булды тасмабыз матур гына. Җәңгәр белән міне сары шундый бигрәк әйбәт сочетание безнең булды, нама дус булдылар аларда, сары белән җәңгәр. Бизәк тасмадан төшеп китмәс өчен без аны хәзер икәү бәләйбез үзен төшмәстән, үзен шулай бер и тагы берне бәләйбез, әме? Шулай не әйбәт кенә була ул төшми. Без аның артык эленеп торган төшен шулай әкрен генә шулай алабыз качу белән. Безнең менә тасмабыз булды. Җәннәт, безнең хәзер булды эч тасмабыз, да. Без аларны һәрбер язябыз, да, быжрага лектерәбез. Ну-ка, әдәле әзерләп карале, синең чыгыр микән? Булмаса, бу чыкмаса синең, мин сиңа булышырмын. Шулай быжраның ортасынан чыгардың. Хәзер без менә шулай шаблоныбыз шулай кала безнең уртада, да? Матур гына. А бу тасмаларыбыз озынрак була, да? И һәрбез синең белән бәлибез, да? Так. Туктап, шат куйгәле. Берсе безнең озынрак булды. Без аны шулай бәләп куябыз, да, икәү. Әзерләдекме? Хәзер без шулай, менә шулай матур гына ул безнең әйбәт кенә менә шулай булды. Хәзер без качу белән кисеп алабыз, да? Афәрин, кызым, афәрин. Балакаем, әйбәт булдымы? Әйе, бик тә матур. Наил апа, мин быел мәктәпкә барам. Мин аны үземнең портфелемә алып куям. Бик әйбәт, бик әйбәт. Рәхмәт, Наил апа. Сиңа да балакаем, рәхмәт. Сау булыгыз. Сау булыгыз, дуслар.